Хайырлы көн, Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 24 май, сишәмбе. Мин Әзәхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур, файдалы эш көне теләп калабыз. Ә инде бүгенге көннең тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калганын алдагы минутта карап белербез. Бүген славян язылу һәм мәдәнияте көне. Бу көнне Кирилл белән Мефодина моңа нигез салучыларны искә алалар. 9 гасырда барлыкка килгән славян язылуы соңрак кириллица дип йөртелә башлый. 1551 елның 24 майында Явыз Иван буйрыгы белән Свияжск ныгытмасы төзелә башлый. Ул бик тиз арада Идел елгасы буйлап агызылган бүрәнәләрдән торгызыла. 1552 елда Казанны яулап алуда төп роль уйный. 1844 елның 24 майында тантаналы рәвештә дөньяда беренче тапкыр телеграмма җибәрелә. Уйлап табучы Сэмюэль Морзеның ачышы цивилизацияны алга җибәргән иң мөһим ачышларының берсе булып тора. Барыгызга да хәерле матур көннәр теләп тапшырубызны дәвам итәбез. Барлык мәктәп укучылары 9 һәм 11 сыйныфтан соң зур сынау уза, төп дәүләт һәм бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыра. Өлкәннәр тарафыннан әлеге имтиханнар киләчәкне билгеләүче иң мөһим вакыйга дип белдерелә. Бу үз чиратында укучыларның халәтенә киеренке тәэсир ясый, хәтта психологик проблемалар китереп чыгарга да мөмкин. Имтиханнарның йогындысын ничек җиңеләйтеп була? Бу турыда без студиябезнең кунагы, Республика клиник психиатрия хастаханәсенең медицина психологы Илгизә Исмәгыйлова белән сөйләшербез. Хәерле көн, Илгизә, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? 9 сыйныф укучылары имтиханнарын инде тапшыра башладылар, ә менә 11 сыйныф укучылары тиздән 26 майдан башлап бердәм дәүләт имтиханнарын бирә башлаячаклар. Бу инде әлбәттә балалар өчен генә дә түгел, ата-аналар өчен дә зур сынау, үзе бер имтихан дип әйтәсем килә. Менә ата-аналарга балалар белән үзләрен менә шушы киеренке вакытта ничек тотырга кирәк икән, ничек аларны тынычландырырга кирәк икән? Борчылу хиссе инде ул стрессқа карата гадәти реакция. Нормада борчылу әлбәттә булырга тиеш, әмма әгәр дә бу борчылу хиссе күбәя икән, бу очракта инде аны киметер өчен махсус чаралар күрелергә тиеш. Имтиханнар инде ул балалар өчен эмоциональ яктан бик авыр сынау. Укучы инде хәзер кичкенә генә хатадан, игътибарсызлыктан аның киләчәк тормышы үзгәрәчәге турында уйлый. Һәм инде имтиханнарның нәтиҗәсе белән үзенең максатын бәйли. Бу инде борчылу хисен тагын да көчәйтә. Борчылу алдында инде иң элек билгедән курку хисе тора. Әмма дә ләкин бу сорауга эчтәнрәк карасак, укучы чынбарлыкта ниндидер фәнне белмәүдән түгел, ә үзен шәхси яктан билгеләүдән курка. Шулай инде ата-аналар да үзләре бу борчу билгесезлек хисен күбәйтә балада. Һәм иң мөһиме инде бу авыр вакытта ата-аналарга балада барлыкка килгән бу борчу хисен киметергә булышырга кирәк. Алар инде балага эмоциональ яктан булышырга тиешләр, аңа карата игътибарлы, мактарга күбрәк, булган шәхси уңышлары турында искә төшерергә, үз-үзенә ышану хисен ныгытырга тиешләр. Һәм әлбәттә инде нинди генә нәтиҗәләр булмасын, алар аны ничек бар шулай кабул итүләре һәм яратулары турында җиткерергә тиешләр. Тискәре нәтиҗәдән дөнья бетмәгәнен аңлатырга, барлыкка килгән бөтен проблемаларның да чишү юллары барлыгы турында сөйләргә балаларга. Менә ата-аналар ничек балаларга карата менә бу мөнәсәбәт турында сөйләп киттегез. Ә менә алар үзләрен ничек тотырга тиешләр икән? Әйткәнемчә инде алар үзләре бу хисне көчәйтә һәм бу хисне балаларга күчерә. Гадәттә ничек була инде? Ата-аналар балага карата бик күп өметләр баглый. Алардан югары нәтиҗәләр көтә. Бу очракта инде ата-аналар бала турында түгел, күбесе үзе турында борчыла, үзенең дәрәҗәсе турында кайгыра. Һәм бу вакытта инде беренче чиратта
бала турында уйларга кирәк. Баланың халәте турында уйларга кирәк. Шуңа күрә инде бу ата-аналарның үзләренең шәхси психологик проблемалары булып чыга. Бу проблемаларны шишер өчен алар психологка мөрәҗәгать итә алалар. Шулай ук инде ата-аналар үзләренең игътибарын бүтәнгә юнәлтергә була. Мәсәлән, чыгарылыш кичәсенә әзерлек белән шөгыльләнергә, күбрәк көнкүреш, тормышка игътибар ясарга. Шулай. Әлбәттә, инде имтиханнар вакытында көндәлек режимы да үзгәрә, менә аны ничек тәртипкә китергә була икән. Һәм ул чыннан да режим үзгәрү тәэсир итә торгандыр инде укучыга. Киресенчә инде бу авыр вакытта әлбәттә психогигиена дигән нәрсә бик мөһим. Чөнки имтиханнар вакытында эмоциональ һәм физик яктан сәламәт булу бик тә кирәк. Шуңа күрә инде һичшиксез ашау һәм йокы режимын үтәргә мөһим. Имтиханнарга әзерләнгәндә ял итү турында да онытмаска, күбрәк саф һавада йөрергә һәм физик яктан актив булырга киңәш итәр идем. Менә әгәр дә балада хроник психик тайпылышлар булса инде, менә бу очракта аларда ничек тынычландырып була, ничек ярдәм итеп була бу очракта аларга? Бу психик тайпылышлар белән инде бала беренче тапкыр гына очрашмаса, инде күпмедер вакыт эчендә белгечләр күзәтелсә, табиб әйткән киңәшләрне үтәргә, язып биргән даруларны эчәргә онытмаска, һәм инде даими рәвештә психолог яки психотерапевтка күренергә кирәк. Әмма дә ләкин инде бу психик тайпылышларның билгеләре балада беренче тапкыр гына яңа гына сизелә башласа инде, бу очракта һичшиксез белгечкә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Инде сер түгел, менә бу бердәм дәүләт имтиханнары бер генә көн бармый бит, атна дәвамында узалар. Һәм инде менә бу имтиханнар депрессияга китереп чыгарга мөмкиннәр микән? Сез ничек уйлыйсыз? Нормада барлыкка килергә тиеш түгел, әлбәттә. Әмма дә ләкин бөтен балада бер түгел. Кайберәүләр стресс белән җиңелрәк идарә итә, кемгәдер бик авыр, аның ресурслары аз. Бу очракта инде мондый мисал китереп була. Мәсәлән, марафон йөгергән спортчыларны алсак, аларның бит инде теге яки бу шартларда аякларын имгәтүләрен төгәл әйтеп булмый. Имгәтсә дә инде моңа бик күп төрле факторлар йогынты ясый. Ул инде йөгергәндә аягына карамыйча абынырга яки игътибарын бүтәнгә юнәлтергә мөмкин. Бу очракта инде имтиханнарга килгәндә әйткәнемчә инде менә психогигиена шартлары үтәлгән вакытта, әти-әниләр тарафыннан ярдәм күрсәтелгәндә, бу мондый халәтләрнең барлыкка килүе инде минималь дәрәҗәдә. Монда инде психогигиена һәм ата-аналар тарафыннан ярдәм бик мөһим. Аннарсы менә шундый сорауда бирәсем килә. Кайбер ата-аналар балаларына төрле тынычландыру төнәтмәләре, дарулар эчертәләр. Сезнең фикерегезчә мөмкин микән бу? Минем фикеремчә инде бу очракта табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бергә киңәшләшеп кенә, табиб белән киңәшләшеп кенә, үзләре генә эчертергә әлбәттә ярамый инде. Һәм инде менә бу кызыклы әңгәмәбезне төгәлләп, шушы көннәрдә зур тормыш юлына аяк басырга торган балаларыбызга, бердәм имтиханнар тапшырырга тора торган балаларыбызга төп киңәшләрегез? Мин бит инде үзем дә бу юлны үткән кеше, шуңа күрә укучыларның уй кичерешләрен бик яхшы аңлыйм. 10 ел үтсә дә инде кичергән хисләрем әле дә истә. Хәзер инде бу үткән юлыма психолог буларак нәтиҗә ясыйм. Ни әйтәсем килә инде? Һәр ситуациядән дә чыгу юлы бар, шуны онытмасыннар. Барсын да үзгәртеп була. Тискәре нәтиҗәләрне төзәтергә мөмкин. Икенче юлны сайларга да бер кайчан да соң түгел. Имтиханнар инде ул имтиханнар белән инде дөнья бетми. Аларны алда зур матур тормыш көтә.
Бердәм дәүләт имтиханы инде ул күп төрле сынауларның берсе генә әле. Әмма алда киләчәк тормышында аларны күп кенә имтиханнар белән бәйле булмаган сынаулар көтәчәк. Шуңа күрә инде хаталардан курыкмаска кирәк. Чөнки хаталарны Төзәтеп була әле. хаталарны бер нәрсә эшләмәгән кеше генә ясамый инде. Бер нинди гамәлләр кылмасаң, әлбәттә синең хаталарың да булмый. Инде тырышкан кешенең, күпмедер дәрәҗәдә эшләгән кешенең хаталары һәр вакытта да булачак. Чөнки камил кешеләр алар юк. Шуңа күрә инде бу очракта кулны төшермичә, хаталар астында эшләргә өйрәнергә кирәк, алга таба атларга кирәк. Шулай инде үз күңелләрен тыңласыннар, чынбарлыкта нәрсә телиләр, нинди өлкәгә тартылалар икән, үз йөрәкләренә, үз тойгыларына нигезләнеп, инде дөрес юлны сайласыннар. Уңышлар. Бик зур рәхмәт сезгә кызыклы әңгәмәгез өчен. Балаларыбызга уңышлар теләп калыйк. Барыбер дә ялгышулар әз булсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә, Илгизә, көнегез матур үтсен. Тапшырубызны халык язучысы Рабит Батулла дәвам итеп, шәхси ядкарханәсендә сакланган кызыклы экспонатлар белән таныштырып китер. Assalamu alaikum, исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Бу кызыл башлы сөлгеләр турындагы мәүзук. Ягъни кызыл башлы тастымаллар. Ничек суылган, кайчан суылган дигән шикелле, менә аларның үрнәкләре менә монда. Менә бу беренче тастымал. Менә кызыл башлы тастымал. Бу 1910 елны суылган. 1910 елны суылган. Hem onun buyağı bir-birsine köşmegen, yani diffuzировать etmegen, uğmagan degen söz. Ağı appak kindir, kızılı kıpkızıl kindir, bizekleri de şul keliş kalgan. Bu tastımalını mena Bireznek oğlu batırı Ferhattin oğlu Albert Minhajittinov bülek etken idi. Şuşu sülgü bilen küreş ettirgan bulalar. Sülgünü urap, üzülmeyik. Zenibiler kötergen vakitte da mine bu sülgü jırtılmaydı, üzülmeydi. Şuna göre sülgü bilen küreşkenler. Tüp vazifası onun. Aşı vakitinde tir sırtı, munşadan çıkkas tir sırtı kibik ime şul higiyena kagideleri ne doğru kelgendim. Mene mında tağım bir sülgü bizim pişmakta mene mınsı şey tastımalı. Kazan artı mündüş kilini fayaza bule gitken. 1920 yılında soğulgan sülgü, yani Kazan'da Yanavistede kelepüşçü zahire soğukkan mene. Kelepüşçü zahire. Mene bu indi bütünne tuzgan, görürsünüz mü? Ol bik burungu. Indi sürte ortalıklarını tuzdırıp bitirgenler. Lakin bir kaşanda oğmagan kızıl tüs, ak tüsünü kekirmegen. Hem başkalar. Bunların her birisinin pasportu var. Her birinin pasportu var. Mesela 1917 yılında soğulgan. Mine indi tişkelenip bitkenine, jırtılıp bitken. Mine kaderli ol bir jırtık bulsa da. Mine teginin işi. Biz eksiz, lakin onlar ikisi bir kişi soğukkanına. Bu indi tastımalı değil, bu salfetka, yani kul tastımalı. Mine Ural tavlarını, görəsiz mi? Ayrım. Ural tavından, Ural Tatar ağıllarından alıp qayttım indi minalara. Benim sülgücüye yatırganını bölgeç, onlar özleri getireler idi. Mine klub canına jeylalar idi, mine bizde de bir sülgü var idi. Zinhar alıp gitti güzel idi, ya ki şüpheke çağırıp taşıyorlar, ya ki ime kaderi bulmayın diye iskay birine. Lakin onlar mine onda yatkarhana. Tağım bir tastımal, ol şadara tastımal diye batıla. Mine Sovet vaktinde mine şundi şadara materyaller satıladır. Mine şu satavalar da özlerince sigeller. Mine onun da neleri var, şilterleri de var. O degine bu. Bik zor icat işi de tügül, lakin onun mine özünün ne var? Bu kreşin
Bu bistер дип атала керәшеннәрдә. Тастымал дип түгел, бистер. Биштер түгел, биштер аркага аса торган әйбер. Зәйдә Сарсаз Багражда 50нче елны чигелгән. Менә бу да нәкъ Шадра Тастымал, ләкин аның паспортына язылган. 31нче елда сугылган 1911. Шадра Тастымал барда Рәшид Җафаров галим, шагыйрь бүләк иткән иде миңа. Бусы Чувашстанда сугылган, күптән түгел генә сугылган. Традициялар онытыла бара инде, ләкин менә традиция буларак, ләкин бу менә аерма карагыз әле, бу аппак, бу кып-кызыл. Менә монда аппак түгел, чөнки кызыл сеңгән бераз. Менә уңган дигән сүз. Менә Сөембикә манарасы сурәте төшерелгән, ул име менә, күрәсез Сөембикә манарасын күчергәннәр инде. Шулай итеп без име Тастымаллар белән саубуллашабыз. Барсында сөйләп бетереп булмый, алар байтак. Инде киләсе дәрескә хәтле сау булыгыз, хушча калыгыз. Тапшыруыбызны матур бер җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Bir biz için bir biz üleyi